Туган якның баш редакторы газетаның яңартылган макетын күрсәтә. Укучыларыбыз җомга сонында үзгәрешләрне шактый сизәчәк, ди Фәрит Имамов. Басманың бизәлеше, фото һәм текстларның урнашуы, шрифтлар да үзгә булачак. Булар барысы да иҗат коллективы белән килешеп эшләнгән. Кеше бит газетаны алагач иң беренче карыяның башларына анда нәрсә бар? Рәсеменә карый, рубрикасына карый. Шуннан соң әгәр дә ул кызыксына торган тема икән, İştəlində oxub qarağa mümkün. Əgər də indi rəsmə qızıqsız ikən, başları qızıqsız ikən, rubrikası da ona qızıqsındırmı ikən, o vaxtda indi onu oxub durmuyor, ikinci bitin aşağı. Дөрес, туган якның еллар буе сакланып килгән традицияләре дә бар. Быел басма 30 еллык юбилеен билгеләп үтә. Аны Түбән Кама халкы укый, әмма замана җилләре матбугат алдына яңа таләпләр куя. Укучыны саклап калу өчен без үзгәрергә тиеш, ди баш редактор. Яшьләребезнең интернеттан гына укыгач, алар кызыксынырга тиеш газета белән дә. Менә шуңа күрә яшьләрне дә җәлеп итә торган мәкалә башлары булырга тиеш. Әйтергә кирәк, әлеге яңалык республика районнарында чыгучы барлык газетларга да кагыла. Татмедиа җитәкчелеге шундый таләп куя. Исегезгә төшерәм, туган як атнага 2 тапкыр, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә нәшр ителә.